Сезгә Сабаева Ләйлә Әнгам Атнабаевның соңгы солдат шигырен укый. Сирәгәя, соңгы яуда катнашканнар. 4 ел буе илебезнең азатлыгын яклашканнар. Алар хәзер бармак белән санарлыклар бер генәләр. Больницада, курортларда бик еш кына күренәләр. Какшаганнар ветераннар, бик күпләре таяклылар, яки елак протезлылар, яки сыңар канатлылар. Төркем җыелышып, гапләшәләр тыныч кына, үзләре кынындагы кылыч сыман. Алар һаман сугышалар һәм китәләр разведкага. Китсәләр дә кайта алмыйлар, исемнәре язылып кала. Алар һаман сугышалар һәм баралар атакага. Аваларда тора алмыйлар, каберләре калкып кала. Килер бер көн, егылыр да күтәрелә алмас кабат. Бөек ватан сугышында катнашучы соңгы солдат. Соңгы солдат, соңгы корбан. Иң соңгысы була икән. Бу корбаннан соң дөньяда сугыш мәңге тынса икән. Иң соңгысы булса икән.